Дуслар, телевизор экраннарына якынрак килегез, чөнки хәзер Акыл Батл тапшыру үз эшен башлый. Бүген безнең тапшыруга үз белем, белемнәрен сынарга дип Энҗе һәм Зилә килгән. Сәлам, кызлар! Сәлам! Кәефләрегез ничек? Әйбәт! Уйнарга әзерме? Сорауларга җавап бирергә әзермесез? Әйе. Әзер. Ә, кызлар, башта әйдәгез әле танышып китик әле. Таныштырыгыз әле үзегез белән. Минем исемем Энҗе. Мин ике, икенче татар гимназиясенең 4, 5 В сыйныфында белем алам. Бик математиканы яратам. Шулай ук музыкаль мәктәпкә һәм хореографиягә йөрим. Рәхмәт бик зур, Энҗе. Зилә, үзең дә таныштырсаң. Минем исемем Зилә. Мин икенче татар гимназиясенең 5 В сыйныфында укыйм. Казан ансамбленең Саят төркеменә йөрим һәм Казан шәһәренең балалар оркестрында скрипкада уйныйм. Юкка гына бүген безгә биюче кызлар килмәде, чөнки бүген безнең тапшыру биюгә багышланган булачак. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгырауга сез чиратлап үзегезнең җавапларыгызны бәяләячәксез. Нольдан алып унга кадәр. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Җавабыгыз дөрес булса, балл сезнең исәпкә. Әгәр дә җавап дөрес булмый икән, балл алына. Беренче турда барлыгы өч сорау. Кагыйдәләр аңлашылдымы? Әйе. Алайса башлыйбыз. Беренче сорауны укып узам. Кайсы танылган биюче чынлыкта поездда туа? Зилә, синнән башларбыз. Син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 9 балл. Син уйлабрак хәл ит, чөнки дөрес җавап бирмәсәң 9 балл алыначак. 9 балл аймы? Ярый, алайса, Энҗе, син ничә балл бирәсең? 10. 10 балл. Ярый, баллар кабул ителде. Беренче сорауны яңадан укыйм. Кайсы танылган биюче чынлыкта поездда туа? Рейчел Байерс, Бобби Ньюберри, Ульяна Лопаткина, Рудольф Нуриев, Марго Фонтейн, Эванжелина Лили. Зилә, син беренче булып җавап бирәсең? Мин Рудольф Нуриев поездда туган дип уйлыйм. Җавабыңны кабул иттек. Көндәшкә дә шул ук сорау. Мин Зилә белән килешәм. Рудольф Нуриев поездда туды. Дөрес җавапны укып узам. Туган шәһәре Иркутск булып саналса да, танылган биюче балерун Рудольф Нуриев поездда туа. Әфәрин, кызлар! Бию белән күптән шөгыльләнгәнегез күренеп тора. Икенче сорауны укып узам. Аякны 90 градуска күтәрү, зур ыргылыш, селтәнү бию телендә ничек була? Беренче булып Энҗе, син җавап бирәсең. Син үзеңнең җавабыңа ничә балл бирәсең? 5. 5 балл. Рәхмәт. Зилә, син ничә балл бирәсең? 6. 6 балл. Сорауны яңадан укыйм. Энҗе, игътибар белән тыңла. Аякны 90 градуска күтәрү, зур ыргылыш, селтәнү. Бию телендә ничек була? Гранд плие, батман тандю, гранд батман, балансуар, ботю, релевиан. Синең җавап? Гранд Батман. Гранд Батман дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Ә, көндәшкә дә шул ук сорау. Мин Энҗе белән килешәм. Гранд Батман аякны 90 градуска күтәреп була. Җавапны кабул иттек. Һәм дөрес җавап, әлбәттә, Гранд Батман. Афәрин, кызлар, җавапларыгыз бик дөрес. Ә, кызлар, сез әллә бер бию коллективына йөрисезме? Сезнең җаваплар да бергә, килешәсез дә бер-берегез белән. Әйе, без Энҗе белән бер төркемгә йөрибез. Һәм бер сыйныфта укыйбыз. Ә, афәрин, кызлар. Сез алайса күптән дуслар инде. Әйе. Якын дуслар. Ярый, рәхмәт. Өченче сорауга күчәбез. Борынгы Грециядәге бию алласы. Беренче булып җавап Зиләдә. Зилә, ничә балл бирәсең үзеңнең җавабыңа? 10. 10 балл. Рәхмәт. Энҗе, син ничә балл бирәсең? 10. 10 балл. Рәхмәт, кызлар. Яңадан сорауны укыйм. Зилә, беренче булып син җавап бирәсең. Борынгы Грециядәге бию алласы Дәфнә, Гера, Афродита, Зевс, Терпсихора, Посейдон. Борынгы Грециядәге бию алласы Терпсихора дип уйлыйм. Җавабыңны кабул иттек. Энҗе, син кем дип уйлыйсың? Мин дә Зилә белән бик килешәм. Борынгы Грециядә алласы ул Терпсихора. Әлбәттә, борынгы Грециядәге бию алласы Терпсихора. Кызлар, беренче турны тәмамладык. Беренче турда сезнең баллар бер тигез, 25-кә 25. Афәрин, кызлар, алга таба да шулай. Икенче турның кагыйдәләре белән таныштырып узам. Экранда бию фотосы күрсәтелә. Фото буенча сез биюне атарга тиеш буласыз. Һәрберегезгә дә икешәр фото. Дөрес җавап өчен 5 балл өстәлә. Кагыйдәләр аңлашылды? Әйе. Алайса, беренче булып, Энҗе синнән башлыйбыз. Экранда кайсы бию төре сурәтләнгән? Ул э, рус халык биюе. Җавабын кабул иттек, кызганычка каршы, җавап дөрес түгел. Энҗе, бәлки икенче сурәтне танырсың? Экранда нинди бию төре сурәтләнгән? Бу татар халык биюе. Әлбәттә, экранда татар халык биюе сурәтләнгән. Алга таба Зилә сурәтләр сиңа. Экранда кайсы бию төре сурәтләнгән? Рус халык биюе. Җавап кабул ителде. Э, кызганычка каршы, җавабың дөрес түгел. Экранда танго биюе сурәтләнгән. Алдагы биремгә күчәбез. Экранда кайсы бию төре сурәтләнгән? Экранда бию биюе сурәтләнгән. Бию биюе? Ой, балет биюе. Балет биюе сурәтләнгән. Әйе, әлбәттә дөрес. Экранда балет биюе сурәтләнгән. Рәхмәт, кызлар. Икенче турны тәмамлыйбыз. Икенче турда да беренче турдагы кебек сез бергә. Баллар бер төрле, 30 балл һәрберегезгә дә, кызлар. Өченче турның кагыйдәләре белән таныштырып китәм. Өченче турның кагыйдәләре беренче турныкына охшаш. Тик бу юлы сезгә артык җавапны табырга кирәк булачак. Игътибарлы булыгыз. Шулай ук җавапларны үзегез бәялисез. Һәм дөрес булган очракта балл сезнең исәпкә була. Юк икән, балл алына. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Алайса беренче сорауны укыйм. Сикерү күнегүләре. Зилә, син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 10. 10 балл, әйме? Энҗе, син? 10. Рәхмәт, баллар кабул ителде. Зилә, синнән башлыйбыз. Сорауны яңадан укыйм. Сикерү күнегүләре. Аллегро, ассамбле, бризе, фуэте, кабриоль, шажман де пье. Аллегро, аллегро. Аллегро. Син аллегро дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Ярый, рәхмәт, җавабын кабул иттек. Сорау шулай ук көндәшкә күчә. Көндәш, Энҗе, нәрс, синеңчә кайсы җавап артык? Фуэте. Фуэте, әйме? Җаваплар кабул ителде. Һәм дөрес җавап фуэте. Энҗе, сиңа балл өстәлә. Рәхмәт. Алга таба күчәбез. Алдагы сорау бию стильләре. Энҗе, син дөрес җавапка ничә балл бирәсең? 10. 10 балл. Рәхмәт. Зилә, син дөрес җавапка ничә балл бирәсең? 10. Унышар балл. Әйме? Сорауны яңадан укыйм. Энҗе, син беренче булып җавап бирәсең. Бию стильләре. Халык биюләре, джаз-модерн, свинг, стрит-джаз, кубизм, тверк. Синең җавап, Энҗе? Тверк. Тверкны артык дип уйлыйсың, әйме? Ярар, җавабын кабул иттек. Мин стрит-джаз дип уйлыйм. Стрит-джаз бию стиленә керми дип уйлыйсың, әйме? А, юк, тверк. Мин Энҗе белән килешәм, бию стильләренә тверк керми. Керми. Кызганычка каршы, җавабыгыз дөрес түгел. Кубизм бию стильләренә керми. Сынлы сәнгать юнәлеше. Ә сез әйткән тверк ул заманча бию төре. Алга таба күчәбез. Өченче турның өченче соравы. Латин Америка биюләре. Зилә, синнән башлыйбыз. Син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 9. 9 балл, рәхмәт. Энҗе, син ничә балл бирәсең? 5. 5 балл. Сорауны яңадан укыйм. Зилә, син беренче булып җавап бирәсең. Латин Америка биюләре. Самба, ча-ча-ча, румба, тарантелла, пасадобль, джайв. Кайсы җавап артык? Мин тарантелла Латин Америка биюләренә керми дип уйлыйм. Җавабын кабул иттек, рәхмәт. Энҗе, шул ук сорау сиңа. Мин Зилә белән бик килешәм. Тарантелла ул Латин Америка биюенә керми. Рәхмәт, кызлар, җавабыгыз кабул ителде. Һәм бу дөрес җавап. Тарантелла. Тарантелла итальян халык биюе. Рәхмәт, кызлар, өченче турны тәмамладык. Өченче турга исәп. Энҗенең 25 балл, Зилә, кызганчы кош, син 19 балл. Дөрес булмаган җаваплар бездә алынып бара. Игътибарлы булыгыз дидем. Һәм без соңгы дүртенче турга күчәбез. Дүртенче турның кагыйдәләре белән таныштырып китәм. Дүртенче турда һәр катнашучыга да индивидуаль сорау бирелә. Тиз арада катнашучы 10 сорауга җавап бирергә тиеш. Максималь балл 10 балл. Сез әзерме? Әйе. Әйе. Тиз-тиз һәм кыска җавап бирергә кирәк булачак. Исегездә тотыгыз һәм игътибарлы булыгыз. Башлыйбыз. Энҗе, син бию белән күптән шөгыльләнәсең. Әйе, мин кечкенәдән инде биюдән катна э, биюгә йөрим. Мин төрле биюләргә йөрдем. Э, анда мин бик татар халык э, биюләрен яратам. Ә кайсы бию төре белән киләчәктә шөгыльләнер идең? Кайсы бию төрен өйрәнәсең? Үзбәк биюен бик э, өйрәнәсе килә. Алга таба бары тик уңышлар гына сиңа, Энҗе. Һәм без синең белән биюгә багышланган сорауларны башлыйбыз. Сорауларга җавап бирергә әзер? Әйе. Киттек. Бии белгәнгә бер такта да җитә, бии белмәгәнгә Э, җавапны беләсеңме? юк. Бии белгәнгә бер такта да җитә, бии белмәгәнгә 100 такта да җитми. Алдагы сорау. Халыкара бию көне кайчан билгеләнеп үтә? 29 апрель. Угу, әлбәттә, 29 апрель, дөрес. Бию дәресенең икенче төрле атамасы? Хореография. Әйе, дөрес. Испан биюе яки өс киеме. Болеро. Әлбәттә. Алдагы сорау. Рио-де-Жанейродагы карнавал биюе. Самбо. Афәрин, җавап дөрес. Ирекле биюгә нигез салган шагыйрь Сергей Есенинның тормыш иптәше. Айсидора Дункан. Афәрин, дөрес җавап. Алдагы сорау. Матрослар биюе. Җавап юк, дәвам итәбез. Татар халкының иң танылган такмагы. Бас кызым. Бас кызым Әбибә. Әлбәттә, дөрес. Алдагы сорау. Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе. Чулпан Закирова. Афәрин. Унынчы соңгы сорау. Бөркет образы кайсы милләт биюендә чагыла? Белмим. Грузия халык биюләрендә лезгинка. Рәхмәт, Энҗе, син бу турда 7 балл җыйдың. Зилә, син нинди бию төре белән шөгыльләнәсең? Мин татар халык биюенә йөрим. Татар халык биюенә күптәннән йөрисеңме инде? 5 ел була инде. 5 ел, ул бик күп вакыт инде. Кайларда чыгыш ясаганың бар? Без Сәйяр төркеме белән күп җирләргә барабыз. Ә Сәйяр төркеме үзе күптән бармы? Әйе. Электән үк. Электән үк. Рәхмәт бик зур. Так. Безнең сораулар биюгә кагылышлы булачак. Димәк, боларның барысы сиңа якын булырга тиеш. Һәм без дүртенче турны синең белән башлыйбыз. Тиз-тиз һәм кыска гына җавап бирергә кирәк булачак. Беренче сорау. Бии белмәгән аюга бал булмый. Юк, урын тар. Алдагы сорау. Бию дәресен укытучы. Хореограф. Афәрин. Алдагы сорауга күчәбез. Барлык халыкларның да диярлек булган иң борынгы биюе. Әйлән-бәйлән. Афәрин. Кайсы биюнең тәрҗемәсе соус дип тәрҗемә ителә? Сальса. Сальса. Кызу темплы Франциядә барлыкка килгән аякларны күтәреп бию. Җавап ишетелмәде. Дөрес җавап Канкан. Лунная походканың авторы. Майкл Джексон. Әлбәттә, Майкл Джексон. Афәрин, татар халык биюендә иң мөһим музыкаль инструмент. Гармун. Афәрин. Алдагы сорау. Биюченең төп аяк киеме. Читек. Дөрес җавап балетки һәм чешский бию дәресендә киелә торган аяк киемнәр. Алтын битлек милли театраль премиясенең иясе биюче Нурбәк Батулла. Әйе. Һәм соңгы сорау. Полька биюе ватаны. Чехин. Афәрин. Җавабың дөрес. Афәрин. Дүртенче турга син 7 балл җыйдың. Бүген безнең Акыл батыл тапшыруында Энҗе белән Зилә үз көчләрен сынадылар. Кызлар, сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең белән уйнау бик күңелле булды. Үземә дә бик күп мәгълүмат алдым. Киләчәктә үзегезнең тормышыгызны бию белән бәйлисездер дип уйлыйм. Әйе, әлбәттә. Әлбәттә. Һәм шулай ук безнең Шаян ТВ каналында да биюгә багышланган бик күп тапшырулар бар. Шул, шул тапшыруларга сезне көтеп калабыз. Алга таба күрешербез әле. Сау булыгыз! Сау булыгыз! Акыл батыл тапшыру бик кызык булды. Мин э, Зилә белән э, белемне, белемнәремне э, санап, сынап карадым. Бу уен миңа бик ошады. Бу уенда миңа өченче тур әз генә авыррак дип тоелды. Мин тагын бу тапшыруга килеп карар идем. Мин бу уенда әз генә борчылдым. Бу тапшыру миңа бик файдалы булды.